الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bütün dünyalarını, bütün alemlerini yoktan var etişe Allah subhanahu wa ta'ala hamd sahibiz bulsun. İki dünyaya rahmet bulup Cenab-ı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge көңіл түләбен шыққан салават шәрифләребез ирешсін. Һәм bu изге җомга көннәрендә җомга намазларына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре булсын. Җәмәгать, безнең инде кыямәт көненә ышану иманыбызның бер баганасы булып тора. Һәм бүгенге көндә җәмәгать шулай ишетергә туры килә, кешеләр теге кыямәткә ышанмыйлар. Мәҗлесләрне үткәрәләр, Коръәннәр укыталар, вафат булган кешеләргә дуалар кылдыралар. Шунда әйтсәң кешегә кыямәт көне турында сөйли башласаң, еш кына ишетергә туры килә, эй хәзрәт, әле аннан беркем кайтканы юк бит. Бу нинди күрсәткеч? Кеше ышанмый дигән сүз. Кыямәткә. Аллаһ Тәгалә ышана күрәсең. Коръәнгә ышана. Мәҗлесен үткәрә, дуасын кылдыра. Ләкин бу иманның бернинди файдасы юк. Әйтәсең, кабер турында, кабер ташы турында. Рәсем ясамагыз кабер ташына. Дөрес түгел. Зыян булырга мөмкин мәйет кешегә дип. Шунда әйтүчеләр бар, эй хәзрәт, әле аннан чыгып беркем жалобы язган юк ди. Шундый сүз әйтеп куялар, кабер янында басып торып. Менә ул җәмәгать шул кыямәткә безнең татар халкыбызның карашы. Һәм ул җәмәгать дөрес түгел. Без мусульман булсак, Аллаһ Тәгаләгә ышансак, Аллаһ Тәгаләнең китабына ышансак, Коръән Кәримгә, димәк, шул Коръән Кәримдә булган бөтен нәрсәгә ышанырга тиеш. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә бик күп аятлар кыямәт көне турында язды. Җәһәннәм турында, җәннәт турында бик күп безгә аңлатмалар бирде. Һәм шул җәмәгать тәфсирләрдә мәсәлән языла, ул бик куркыныч, кыямәт көне бик шундый караңгы, утсыз бер урын булачак. Әл-Куртуби, шул муфассирләрнең, тәфсир кылучыларның иң зурысы, үзенең тәфсирендә шулай әйтә, күк ди анда терелеп куелыр. Кыямәт көне башлангач, күк терелеп куелыр. Йылдызлар шәшелер. Кояш яктылыгын югалтыр. Кояш белән ай кушылыр. Һәм шундый кешеләр ди чакыручы артыннан иярер. Караңгы бит инде, бер нәрсә күренми, шундый бер тавыш кына ишетелеп тора икән. Һәм аларның тавышларында ди, аларның шул кешеләрнең тавышлары да чыкмас. İlle de мәгәр ди, алар акрын гына пыштырган тавышлар килер ди алардан. Хәтта аяк баскан тавышлары да ишетелмәс ди. Менә Аллаһ Тәгалә кыямәт көне башта бөтен күкләр таралачак, йылдызлар таралачак, кояш бетәчәк, аннары шундый бер караңгылыкта Аллаһ Тәгалә бөтенебезне кабердән күтәрәчәк. Менә шунда кыямәт көне башлана. Һәм ди шундый хәлдә булганда, кеше тиренә басып торганда, бер адым да ясый алмый, 4 сорауга җавап биргәнчә кадәр. Башта 4 сорау булачак кешегә. Беренче сорау нинди? Ничек син гомерне үткәрдең? Аллаһ Тәгалә менә бу дөньяны, тормышны безгә бирде, һәм ничек без монда яшәдек? Аллаһ Тәгалә бөтенебездән сораячак. Һәм ди шунда булыр шундый кешеләр, кем әйттер? Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва хум ястарихуна фиха." Шул кыямәт көне килгәч, яки инде җәһәннәмгә кергәч, кешеләр ди, шул кешеләр кычкырачаклар: "Раббана, эй Раббыбыз, ахриҗна, чыгар безне бу урыннан, бу хәлдән, нәгъмәл салихан гайра аллази кунна нәгъмәл." Һәм без ди, изгелекләрне эшләячәкбез, кайсыларны әле эшләмәдек. Безне бу дөньяга кайтар,
biz бүтән kişiler bulaşakbız. Biz günah kılmayız. Biz izgilikler kıla başlayız deyip şunday katı tavuş bilen kışkıracaklar de kişiler. Hem Allah Teala şuluk ayette onlarga cevap bire. Evelem nugammirkum. Elle min sizge gımır birmedim mi? Soruyor bu kişilerden. Ma yetezekkeru fihi men tezekkera. Hem de şul gımır sizge jitmedi mi? Mine şul eybirlerini işke düşürür işin. Ve ca'ekumun nezir. Hem sizge kisetuşi de kilip tırdı di. Sizge kildi kisetuşi. Fezuku fema lizzalimine min nasir. Hazır indi o'zingizning natijangizni mana shu turmushning natijasini totig'iz indi o'zingiz. Bir nindi Allah Teala'dan andi kişilerge zulümlük kılışı kişilerge bir nindi yerdem ütüşü bulmazdı. Bir kim yerdem iti almasan di kişiye. Mana andi natija cemaat. Allah Teala bizge bu dünyada yaşaganda birinchidan Peygamberimizni jiberdi sallallohu alayhi vasallam. Ul bizge haber iliştirdi, Kur'an'ni birdi bizge. Eli olaygına tugil, turmuş devrinde Allah Teala'ga kişiye şu kisetuşilerini jiberip tura. Belki bir va'azda, koyadır mecliste oturganda kişi nesedir işitip kala. Belki koyadır uramda bir tanışı bilen aşaşkaş, hallerin nişik bu tanışı ayta, min meşitke yeri başladım. Hem bu kişinin kim şu haberini işitti, mine koralı. Bu benim tanışım, bu benim klastaşım. Birge koyadır işledik, al meşitke yeri başladı. Bu Allah Teala'dan kisetuşi kildi bu kişiye. Haber kildi, sen de uylanıp kal. Sen ne işin hazır meşitte tügül? Dostun, kardeşin, klastaşın, kursin, meşitke bara, sen barmıysın. Allah Teala mine şundi kişiye kisetuşilerini jiberip tura. Hem şuna göre sorayım, min sizge gımır bilmedim mi elle? Min sizge şu iske tişirlik eybirlerini bilmedim mi elle? Kur'an da buldu, vaaz sileşiler de buldu. Tanışlarınız da buldu, kim meşitke yeri başladı, namaz okuy başladı. Siz niye iske tişirmediniz şunu? Hazır indi buldu, neticesi kilip çıktı deyip Allah Teala'yı teşekkür. Hem indi şu ayetlerini anlatkanda galimler indi türlü şey eyteler, kimdir eytemine bu ayette iske alıngan gımır 17-18 yaşta. Eğer de kişi 17-18 yaşka katlı ciddi, balıkta ciddip onları bir neçe yıl yaşadı, mine onun gımırı ciddi indi, Allah Teala karşında şu cevap verir işin. Bütün galimler eyteler yok 40 yaşka katlı. 50-40 yaşka katlı kişi vafat bulsa bu dünyadan gitse, 51 türlü sebep bulurga mümkün. Allah Teala karşında etti. Ya Rabbim bilmişe kaldım, anlamışa kaldım. Belki andi kişinin hali biraz jingilçelek bulaşak kıyamette. Kaybır galimler etti. Yok 60 yaşka jitse dey. Şu jiterlik gımır, bu ayette iske alıngan gımır. O 60 yaşka jitse. Onun turunda hadis var Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem'nin eğer de kişi 60 yaşka jitsedi, onun aklanırga bir nidi sebep kalmaydı Allah Teala karşında. Şimdi 60 yaşka hatlı kişi bu dünyada yaşasa, demek Allah Teala onlar bütün mümkünçiliklerini aldığında cevap koydu, şu İslam dini boyunca yaşarga. Allah Teala'nı tanırga. Şimdi 60'ka jitgeçte, 60'tan sonra uzgaçta, kişi meşitke 20 iken, namazlar okumu iken, indi kıyamette bütünley eyte almı, ya Rabbim beni bu dünyaya kaytır, min büten kişi bulaşakmı. Şuna göre cemaat, mine şul gımır ütken sayın, bizning Allah Teala karşında cevaplığımız artıp dura. Şuna göre ikinci sıra kıyamette bulaşak, yaşlık turunda. Mine biz yaşlıktan nişik faydalanabız. Zihnimiz var, kişimiz var, vakitimiz var, selametligimiz var. Mine o yaşlıktan nişik faydalanabız. Allah da ayrım sırav bilecek. Şimdi şu yaş bulganda dualarını ilenip koydun mu? Surelerini yatladın mı? Gayret dilin şu ilendin mi Kur'an'ı anlar için? Bütün mümkünlükler var.
Яки инде яшьлек булган вакытта тукта әле аннары соңыннан әле гаиләне карыйсың бар, әле эшкә барасың бар, әле яңа машинаны алмаштырасың бар, яки шул кайгы белән чабып йөрдеңме бу дөньяда? Аyrım сорау булачак кыямәттә җәмәгать, шул яшьлек өчен. Әйе, дөньясы да кирәк, эше дә кирәк, бөтенсе кирәк. Ләкин җәмәгать ахират ягында онытмаска кирәк. Bir вакыт билгеләп куярга, туктале, хәрефләрне өйрәнәм, Коръәнне укырга өйрәнәм, гарәп телен өйрәнәм, YouTube'dan булсын, интернеттан булсын, мәчеткә килеп булсын, ничек булса да, барбер көч салырга кирәк. Ярар аннары, biraz балалар үссен әле, малайлар, кызлар институтка кирсен әле, институтка кергән институтларны бетерсен әле, минем әле пока вакытым юк ул эшләргә. Алай яшәргә ярамый җәмәгать. Яшьлек булганда, яшьлекне файдаланырга кирәк ул яктан. Ишенче сорау булачак җәмәгать кыямәт көнендә, ул инде шул мал турында. Малны каян алдык һәм кая тараттык? Иң начар хәл, кашан кеше харам юл белән малны таба, алдалапмы, золымлык кылыпмы, кирәкмәгән эштә эшләпме, харам бер урында эшләпме, һәм шул акчаны харам юлга җибәрә. Кирәкмәгән нәрсәләр ала, тыелган нәрсәләр эшли, бу иң начар хәл. Ләкин җәмәгать кайбер вакытларда кеше хаталанып уйлый, теге әгәр дә син бер якны хәлал кылсаң, ул инде теге синең өстеннән җаваплык төшерә. Мәсәлән, кеше харам юл белән акча эшли дә, аннары әйтә, мин бу акчаны яхшы юлга таратам. Садакага булсын, анда ярдәмгә булсын, гаиләгә булсын, һәм кеше шуны белән үзен тынычлана. Мин бит начар әйбергә бу акчаны таратмыйм. Әйе, килде начар юл белән, ялган юл белән, риба юл белән анда килде. Ләкин мин аны яхшы якка таратам. Юк җәмәгать, монда җаваплык бетми. Әле бу акчаның, шул харам белән килгән акчаның, шул изгелекләрдә бер нинди савабы булмый. Аллаһ Тәала андый начар юл белән килгән изгелекләрне кабул итми. Һәм икенче хәл, кеше уйлый, әгәр дә мин хәлал юл белән эшләдем икән бу акчаны, мин аны белән теләсә нишли алам. Бу инде минем эшем. Теләсә нәрсәгә тарата алам. Мин бит аны үзем эшләп, тырышып теге алдым бу акчаны. Хәлал юл белән тиремне түгеп, тырышлыгын салып, шуңа күрә инде анда шул зарплат алгач бер харам ишемлекме, бер харам ризыкмы, бер шундый кирәкмәгән нәрсәгә таратсам да бер нәрсә түгел. Юк җәмәгать, алай да түгел. Ул якта Аллаһ Тәала сораячак, ни өчен бу мин сиңа бу акчаны бирдем. Хәлал юл белән булса да, бу Аллаһ Тәаланың ризыгы. Аллаһ Тәала безгә аны бирде. Һәм шул малларыбыз, ризыкларыбыз, акчаларыбыз безгә әманәт булып тора Аллаһ Тәала каршында. Без аны ничек дөрес кулланабызмы, юкмы? Һәм Аллаһ Тәала шуны сораячак. Әгәр дә кеше әйтә икән, мин бу акчаны таптым, мин үзем эшләдем, теләсә кая таратам, димәк, менә шул Аллаһ Тәала бирде икәнлеген танымый андый кеше. Аллаһ Тәала ризыкландыручы дигән сыйфатны Аллаһ Тәаланың шул сыйфатын инкар итә димәк. Үзенең гамәле белән, фикере белән. Бу мин булдырдым, теләсә кая таратам дип. Юк җәмәгать, бу Аллаһ Тәала мөмкинчелекләре һәм безнең өстебездә әманәт булып тора. Һәм инде җәмәгать менә шул акчалар тапканда кеше менә шул акчаларны дөрес иттереп таратып, гаиләсенә, хәлал юлларга шулай ук инде изгелек турында да онытмаска тиеш. Садакаларны җәмәгать биреп торырга кирәк. Өлеш чыгарып акчаларыбыздан садакаларны биреп торырга кирәк. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәала Коръәндә нәрсә ди? Ва анфику мимма разакнакум. Сезгә биргән нәрсәдән анфику, өлеш чыгарыгыз. İzgiliklәргә кертегез шул акчаларыгызны. Мин кабли айяти ахадукумул мауту. Сезгә ди
үлем килгән чига кадәр. Һәм ди үлем килгәч, фаякулу рабби лаула аххартани иля аҗалин кариб. Һәм ди үлем килгәч, сезнең ди шул кешеләр әйтә башлаячаклар: "Я Раббым, безне бер кыска вакытка булса да аҗалин кариб бу дөньяда калдыр. Безгә там бер кыска гына вакыт бир бу дөньяда булырга." Ни өчен? Фаасаддaqу. Мин ди садака бирер идем ди. Менә муфассирлар әйтәләр, ни өчен менә бу мизгилдә үлем килгән вакытта, җаны чыккан вакытта кеше әйтә: "Я Раббым, бир миңа мөмкинчелек садака бирергә." Әйтми: "Я Раббым, бир миңа мөмкинчелек 2 рәкать намаз укып алырга. Я Раббым, бир миңа мөмкинчелек ураза тотып алырга. Я Раббым, бир миңа мөмкинчелек Коръәннән 1-2 бит укып алырга." Андый сүзләр әйтми, әйтә: "Я Раббым, бир миңа мөмкинчелек садака бирер идем." Һәм инде шул тәфсир галимнәре әйтә, кеше менә шул мизгилдә кашан җаны чыга башлый тәненнән, теге ахиратның эшләрне күзенә күренә башлый. Фәрештәләрне күрә башлый, бүтән нәрсәләрне күрә башлый, һәм ди шунда аңна бала садаканың нинди дәрәҗәсе икәнлеген. Намазның да аның хәтле түгел файдасы. Коръәннең дә аның хәтле файдасы түгел икән. Иң файдалы әйбер булачак шул садака бирү икән. Шул тәфсир галимнәре буны шулай аңлаталар. Ни өчен садаканы әйтәм ди, садаканы бирәчәкмен? Менә иң файдалы әйбер. Кешегә шул кыямәттә дә һәм дөньяда да. Ва акун минас салихин. Һәм ди шул садакалар биреп, изге кешеләр арасыннан булырмын ди. Мине изге кешеләр арасына язып куйырлар ди, әгәр дә мин садака бирсәм. Менә шул малларны җәмәгать, Аллаһ та биргән малларны дөрес итеп кулланыйк. Һәм 4-нче нәрсә, җәмәгать, Аллаһ та сораячак кыямәттә гыйлем турында. Пәйгамбәр әйтте, гыйлем алу һәрбер мусламанга, ир кешегә һәм хатын кызга фарыз булып тора. Һәм без җәмәгать менә шул гыйлемнәрне алып, гыйлемне дөрес итеп файдаланырга тиеш. Менә без шулай имамнар белән җыелышларда утырганда, безнең шул эшләрне караганда, еш кенә шундый сүз килеп чыга җыелышларда. Менә күпме кеше безнең мәдрәсәдә укыды. Казан яныбызда Мухаммадия мәдрәсәсе, Россия Ислам университеты мәдрәсәсе инде күпме еллар эшлиләр. Һәм менә иң баштан алып, шул бүгенге көнгә хәтле бөтен шул заочный булсын, кичке бүлек булсын, очный бүлек булсын, бөтенсен җыйсак, бер 100дән артык кеше җыелыр дип уйлыйм. Әле шундый бер тәкъдим булды, анда барып, архивларны күтәреп язып алырга, бөтен исемнәрне, фамилияләрне, ничә кеше Яшел Үзәннән шул мәдрәсәләрдә укыды. Безгә белер өчен. Менә шул 10 ел эчендә, 15 ел эчендә күпме кеше укыды. Һәм менә җәмәгать чамалап карасак, шул 100 кеше булсын, 150 кеше булсын, менә шул 150 кешенең укыган әсәре безнең шәһәребездә күренәме, юкмы? Һәм инде без үзебезчә шул эшләрне алып барып әйтәбез, бер дә күренми. Бер эшне эшли башласаң, дин ягыннан, дәрес булсын, бер вәгазь булсын, бер мәктәпкә кешене кертү булсын, гарәп телен укытырга, манда бер ахлак дәресләрен укытыргамы, эзләп карыйсың, юк кешеләр. Кемне җибәреп була, кемне теге тәкъдим итеп була, без күбесен без белмибез дә, ишетмибез дә ул укып бетергән икәнлеген. Белгән кешеләр һәр вакытта сәбәп табалар. Юк, бездән килеп чыкмый, без булдырмыйбыз, безнең вакытыбыз юк, безнең эшебез күп. Менә бу җәмәгать андый караш өчен кеше җавап бирәчәк. Гыйлем алдың икән, укыдың икән, кеше әйтә, мин үзем өчен укыдым. Мин гаиләм өчен укыдым. Шул балаларны үстерү өчен укыдым. Әйе, ул яхшы җәмәгать, ләкин ансы гына җитәме, юкмы Аллаһ Тәгалә каршында? Шул гаиләне, балаларны үстерү өчен генә бәлки шул мәчет курсларында гына уку җитер иде. Инде кайбер без тышка чыктык икән, шәһәрдән тыш, Казанга.
İndi demək bizning cavablığımız da artdı o yaxdan, ilim yağından. Şuna görə ilim alğan sayın, mənə hər vaxtda uylarğa kirək, bu ilim bilən nişliyim mikən? Min anı bilən nişik faydalanayım mikən? Min indi şu ilim yağından kişilərini oxutayım mikən? Ya ki indi oxuta olmasam bir tigi maqalələr internetə yazayım mikən? İndi andi sələtlik bulmasa ya ki bir bağlar bilən şu cəygi, qışqı kurslarda, lagerlərdə qatnaşım mikən vaspitatil bulup. Elə nəsə kirək mi? Şu özünün ilimini faydalanıp bağlarga biraz misal kürsətirgi. Bik bu cəmaət şundi ilimlərimizni taratı tırğan urunlar, yönəlişlər, lakin indi o yönəlişlərdə bizning hələ bugünkü güngə xətli qaplanmağan, həm indi biz o işlərini işləmişə şu ilim için cəmaət cavab birəşək biz. Şuna görə mənə şu əybirlərini göz aldığımızda tutup, indi başımıza birgə cəmaət Allah da quşqan əsərini işləb, indi qiyamətdə mənə bu qurqunuz günlərdə xeyirli şu xəldə bulub, indi şu sınavlarga yenilik bilən, tezlik bilən Allah da bizə cavablarını birgə nasib etsin. Barakallahu lana ve lakum fil Kur'an azim nafa'na ve iyyakum bil ayati ve zikril hakim innehu huve cevalul kerim ve sami'ud du'a.